TMTV. Исәнмесез, дуслар! Сезнең белән Татмус ТВ каналында иң музыкаль һәм иң рейтинглы җырлавы китап шоуы. Һәм аның алып баручысы мин, Рифат Зарипов. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле уенчылар, тиздән яңа елга аяк басабыз. Узып баручы Сәгатьләрдә, иске елыбызда дип әйтәм инде, матур иттереп, бергәләшеп, җырлап, биеп, уйнап, көлеп уздырып җибәрик әле иске елыбызны да. Ә инде безгә ярдәм итә, җырларга да, биетергә дә безнең диджеебыз, диджей Айон! Диджей Айон, Казань, in the mix. Дуслар, бездә гади генә җырлау көй түгел. Күреп торасыз, Яңа ел инде ул гаилә бәйрәме диләр. Шуңа күрә гаилә бәйрәме булгач, безнең дә җырлы, моңлы, популяр, гаиләле тапшыру булачак, дуслар. Алкышлар безнең уенчыларыбызга. Беренче гаилә белән танышып узыйк әле, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле дуслар. Безнең Башкортстан якларыннан килгән якын дусларыбызның берсе, шушындый матур иҗади гаилә Ләйлә һәм Рөстәм Галиевлар. Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар сәнгать юлында танышканнар. Рөстәм группасына җырчы кыз кирәк була. Ләйлә конкурслар үтеп, әлеге группага кереп эләгә. Ике-өч ай очрашканнан соң, өйләнешәләр. Алар инде җиде ел бергә. Ике кыз бала үстерәләр, Риана белән Арина. Икесе бергә беренче тапкыр каршы алган Яңа ел бәйрәмен алар әле дә хәтерли. Һәм безнең икенче уенчыларыбыз икенче якта утыра. Сез яраткан, без яраткан, хөрмәтле, популяр җырчыларыбыз Люция Мусина һәм Рөстәм Закиров! Рөстәм Закиров һәм Люция Мусина. Гаиләдә алар дүртәү, ул һәм кыз тәрбиялиләр. Закировлар гаиләсе буш вакытларын татарча спектакльләргә, концертларга йөреп уздырырга ярата. Аларның гаиләсендә Яңа ел бәйрәме чын чыршысыз һәм мичтә пешкән казсыз узмый. Мин инде, хөрмәтле уенчыларыбыз, һәрберегезгә дә сораулар биреп, матур итеп аралашып утырыбыз. Беренче сорауны сездән башлап җибәрик әле. Менә яңа елга аяк басабыз дибез, яңа елга керәбез. Сезнең нинди планнар яңа елга? Кая уздырасыз? Ничек каршы аласыз аны? Сөйләп узыгыз әле. Исәнмесез, беренчедән, икенчедән, яңа елны безнең иң гаиләбезнең иң яраткан бәйрәмнәренең берсе, ул һәрбер гаиләнең яраткан бәйрәмедер. Э, Яңа ел, э, беренчедән 31 декабрь безнең кече кызыбызның туган көне, нәкъ 31 декабрьдә. Э, һәм инде без Яңа елны каршылап, ишекләрен ачтырабыз. Һәм инде 18 елны каршы алабыз без. Һәр йола бар безнең гаиләдә, 12 сәгать сукканда без инде ак кәгазьләрне тезеп салабыз кызларыбызга да. Кызлар анда сурәт төшерә, без инде теләкләрне язабыз, өч теләкне язабыз да, 12 сугып беткәнче без гаилә белән шул ак кәгазьләрне яндырып, шампан шәрабларына, тәмле суларга салып, Һәм инде шуны күтәреп куябыз, һәм инде шушы кәгазь белән теге әйтмешләй закус итеп куябыз. Ай, молодцылар, әле бездә ул вакытта сәгать ун гына була. Ну, сезгә уңышлар телибез. Ну, уникегә тиклем чәйнәрбез. Шулай булсын, амин. Яңа елларда яңа бәхетләр, яңа уңышлар насыйп булсын сезгә. Бик зур рәхмәт! Рөстәм абый, Әтия апа, сезгә дә шундый сорау биреп үтәм. Яңа ел белән бәйле булган нинди дә булса сезнең гаиләдә гореф-гадәтләр бармы, сакланамы? Яңа елны ничек уздырасыз, сез дә әйтеп узыгыз әле. Хәерле кич, хөрмәтле TMTV каналын караучы тамашачыларыбыз. Чыннан да без Яңа елны матур итеп каршылыйбыз. Гаилә корганнан бирле үзебезнең инде гореф-гадәтләргә килгәндә, без инде духовка дип әйтеләдерме ул? Каз инде була безнең. Аннан соң инде Саф татарча. Кызык Хәлләргә килгәндә, без бер елны Буада чыгыш ясарга туры килде Яңа ел бәйрәмендә, корпоративта. Шунда инде бөтен гаилә белән юлда каршыларга туры килде. Үзебез һәм балалар. Ул безнең балаларга бик ошап бетмәде, шуңа күрә Яңа ел көнендә бүтән... Нишләп, ватылып калдыгызмы әллә юлда? Ватылмадык, юлда калдык. Ә, юлда калдык. Тегенә китергә соңа. Тегендә дә каршы алдык, өйдә дә Өлгерә каршы алмадыгыз. Юлда каршы алдык. Менә Быел Алла бирсә, өлгерергә насыйп булсын инде. Матур иттереп өйләрдә бергәләшеп, туганнар, дуслар, балалар белән бергә каршы алырга булсын. Без әзер, уенны башлыйбыз, дуслар! Хөрмәтле уенчыларыбыз, э, мин сезгә уенның кагыйдәләрен аңлатып китәм. Э, бездә беренче тур. Беренче турда безгә экран ярдәм итәчәк. Менә шунда матур экран. Мин инде арт белән торам, мин аны күрмим, бары тик сез генә күрәчәксез. Анда төрле-төрле артистлар, шәхесләр, язучылар, шагыйрьләр, хәтта мультфильмнан берәр персонажлар да чыгарырга мөмкин. Сез аларны таныйсыз икән, урыннан кычкырасы түгел, кулны гына күтәрәбез дә, дөрес җавап әйткән кешегә унар балл бирелә. Әлбәттә инде исем фамилиясен әйтәсе түгел, җырчы икән җырлап бирәсез, биюче икән биеп бирәсез, шагыйрь икән шигырен сөйләргә кирәк. Яки кайсы яктан икәнен. Сез әзер? Без әзер. Әзер. Башладык! Компьютер, күрсәт әле безгә беренче шәхесебезне. Ага, Ләйлә иң беренче кул сездән булды. Бу нишли бу? Кем бу? Каян ул? Бу э, елда безгә инде кыш көне килә торган кеше. Кыш көне. Балалар инде бик өзлегеп моны көтәләр. Мин дә көтәм. Без барыбыз да Без, көтәбез, без дә әйме? көтәбез, әйе. Балалар да көтә дигәч, без дә көтәбез дигәч, билгеле инде. Кыш бабай! Нәкъ Әйе. үзе! Ун балл сезгә! Менә бит нинди җиңел сораулардан башлап җибәрдек әле без беренче соравыбызны. Күчәбез икенче персонажга. Лүтфия апа, иң беренче кул сез. Кайсыгыз әйтсәгез дә ярый, бер гаиләсез, Рөстәм абый. Син әйт матур итеп. Урманда җөри. Аның мөгезенә без баш киемнәре эләбез, кайбер шундый матур итеп эшләнгән җирләрдә. Нинди хайван ул? Аңлашылды инде, аңлашылды. Чыннан да кайбер авылларда охотничий домнар дип атала куялар әйме мөгезе. Болан! Нәкъ Шулмы? үзе. Болан 10 балл. Менә сезнең гаиләгә дә 10 балл булды. Монда гаиләләр белән ярышабыз, дуслар. Шуңа күрә монда уен кызганнан кыза һәм өченче сурәткә дә күз салып узабыз һәм кулларны күтәрәбез. Ага. Рифлар. Бу инде, э, Рифат, э, синең э, образыңа да хас килеп тора. Әлбәттә, хас син бит инде э, кешеләрне э, елмайтырга, көлдерергә яратасың бит инде чын күңелдән. Э, бу инде э, э, ничек дип, балалар ярата бу персонажны, әлбәттә, э, балалар ярата бик э, кызык. Аны күрсәң, күңел күтәрелеп китә, кәеф күтәрелеп китә. Сальтолар эшли әле ул. Сальтолар, цирк. Э, ул ни? Э, мультфильмнан Эльф мәле кем әле? Шулмы? Нәкъ үзе! Шулмы? Нәкъ үзе, әлбәттә. Менә Ах, бит. менә бит. Ах, минем дус бит бу. Менә 10 баллны аның белән бергә бирәбез сезгә. Рәхмәт. Все, молодцы. Күчәбез чираттагы дүртенче рәсемгә. Карыйбыз. Ага. Сез тубырыгыз, тубырыгыз, молодцылар. Рөстәм абый, давай бу юлы син. Бик күп кинофильмнарда төшкән кеше бу. Без моны бик яратабыз. Аннан соң Нинди кинофильмнарда катнашты? Циркада үзе фамилиясендә циркада бар бу кешенең фамилиясе белән. Ага. Безнең иң яраткан клоуннарыбызның берсе. Шулай, дөрес. Фамилиясе. Рөстәм абый, моның турында сәгатьләр буе сөйләп була, Әйе. әйме? Юрий Никулин. Дөрес. Шулмы? 10 балл сезнең гаиләгә. Менә бит ничек дуслык белән бергә бәйләнеп матур иттереп бара. Һәм чираттагысына да күз салып узабыз, дуслар. Ага, Зепа. Бу бик затлы хайван нәселеннән. Күзләре һава төсле дип беләм инде мин аларны. Ага. Һаваның ачык, теге кояш чыккан, Бу теге димәк аяз, аяз һава төсле күзләре. Ага. Төсе ике, ике төстә. Ачык һәм караңгы дип әйтик инде. Шундый О. хайван. Күзләренә генә танып бетереп булыр микән инде моны Тагын хәзер? нәрсә дип әйтим? Кешенең, кешенең иң якын дусты. Быел килә торган ел эт елы, эт. Әйе, Шулмы? әйе. Вах, эй, менә бит. Эт. Ух! Дуслар, ниһаять, матур иттереп беренче турга да дөрес җавапларны алып, балларны алып күчәбез икенче турга. Икенче тур, дуслар, башлар алдыннан мин кулыма шушындый матур җырлауке дип язылган папкамны тотам. Чөнки сезнең гаиләләрегезгә, һәрберегезгә дә җидешәр көй тыңлатабыз. Сезгә бары тик аны тыңларга, башкаручысын һәм җырның исемен әйтергә кирәк. Дөрес җавап була икән, тулы җавап 10 балл. Тулы җавап булмый икән, бөтенләй балл юк. Аңлашылды? Галиевлар, сезнең гаиләдән башлап җибәрәбез. Әзермесез? Без әзер. Тыңлыйбыз беренче көйне. Талы бөресе, талы бөресе, тал бөресе, талларда, талы бөресе, талы бөресе, тал бөресе, талларда. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Молодцы, җырны җырлап бирдегез. Җырның исеме һәм баш каручысы кем бу? Нинди җыр бу? Э, Җомга, татар халык җыры Җомга. Молодцы, ун балл сезнеке! Афәрин! Беләләр Рөстәм абый, ә? Бел җомганы. Тыңлыйбыз икенче җырны. Айдар Галимов. Айдар Галимов. Э, Вак Вак хыяллар. Дөрес җавап, тулы җавап, кайсы? ТМ ТВ-дан. Аккарлармы әле, ак хыяллармы? Ак томан. Ак хыяллар. Кем Айдар җырлый? Галимов. Айдар Галимов. Дөрес, афәрин! Хыяллар бүләк ит син миңа. Кар ява шушы көннәрдә. Эх, менә бит бергә матур иттереп җырлагач, Хыяллар. бигрәк тә күңелле булып китә. Тыңлыйбыз чираттагы җырны. Рөстәм Рөстәм Закиров! Рөстәм Закиров, әлбәттә. Э, э, Яз булып, җанымда яз булып кал. Афәрин, дөрес! Ай, Рөстәм абыйның шатланганын фанатларыбыз. күрсәгез, дуслар. Рөстәм абый, үзең генә җырлыйсыңмы, бергә җырлыйбызмы? Бергәләп. Бергәләп. Сал суга сал син мине. Үзеңдә мөлдерләп ян әле. Үзеңдә Булмасаң булмасын. Җанымда яз булып кал әле. Эх, нинди җырлар, ә? Ну, сез молодцы, әле барсына да дөрес җаваплар биреп барасыз. Дүртенчесен дә тыңлап узабыз. Яратыгыз туган җирегезне, бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Э, Венера Ганиева яратыгыз. Афәрин, афәрин! Рөстәм абый. Роберт Миннуллин сүзләре. Ике балл, ике балл, Әлбәттә. Рөстәм абый. Вот. Яратыгыз Туган җирегезне, яратыгыз, туган җирегезне, бернигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Рөстәм абый, Роберт Миңнуллин сүзләре дидең. Роберт абый шикелле шигырен дә укып бирә аласыңмы? Биш балл. Әнкәй безне сөннән алып кайткан, син сунда юган иң элек. Төннәр буе йоклый алмый. Без үскәнне көткән тилмереп, без үскәнне көткән иң элек, без үскәнне көткән тилмереп. Рәхмәт. Биш балл Рөстәм абыйга уже! Ә сезгә 10 балл үзегезнеке һәм тыңлыйбыз чираттагы бишенче җырны. Мин яратам сезне дивандарым. Илһам, Хөрмәт Илһам Шакиров. Илһам Шакиров? Э, Дим буйлары. Ди. Менә Башкортстаннан булгач дин буйлары күңелгә якын инде ул, чыннан да шулайдыр. Ләкин Мин яратам сезне, кардәшләрем. сүзләре дөрес, җыры дөрес, Шулаймы? җырның исеме генә кирәк. Ике Өч. Күңел җырларын таратам. җавап. Яратам. Ой, исемнәрен кара. Нинди җыр бит, ә, нинди җыр. Менә белмәгәч, безнең Аюн абый шушындый пи-пи-пи-пип дип тавыш бирә. Но Илһам Шакиров дип әйткәнегез өчен 5 балл куела, ә җыр Идел буе Идел каеры. буе кайнары, әлбәттә. Мин белә торыйм. Хөрмәт иткән кеше яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яратам. Эх, менә бит. Дән-дән-дән-дән. Аранжировкалары да бар монда. Молодцылар. Алтынчы җырны да тыңлап узыйк әле. Җыйдым җиләк, җыйдым җиләк, җиләктән кайтып киләм. Җир Җир җиләге ничек тәмле, сезне дә шулай сөям. Җыйдым җиләк, җыйдым җиләк, җиләктән кайтып киләм. Шулай бит әйме? Дөрес, дөрес, җыр- Җыйдым җиләк. Җыйдым җиләк. Нинди кем Ну, аны җыры бу? барысы да җырлый инде ул. Кемнәр җырлый? Ни, Зәйнәп, Зәйнәп Фәрхетдинова. Зәйнәп Фәрхетдинова. Бергәләшеп җырлап узыйк әле шул җырны. Ар үрдәкләр йөзәлер, әрәмәдә, күлләрдә, җыен дуслар җыелышкач, чәчәк ата гөлләрдә. Эх, Зәйнәпнең тавышы үзгәргән дип әйтимме? Әй, әз генә калынаеп киткән. Бу яшь җегетләребез дә башкара, буны кем генә җырламый чыннан да. Тыңлыйбыз чираттагы һәм соңгы җиденче җырны. Игътибар белән. Картайма әле, әткәй, картайма әле. Синең бит безнең йөрәк җылысы. Үтте гомерләр ни, кайтарма әле. Рөстәм Закиров картайма әле, әнкәй! Афәрин! Афәрин! Шулай итеп, дуслар, бездә җырлавы көй тапшыруы. Рөстәм абыйны сыныйбыз дидем дә, сорый, сорыйм әле. Люция апа, ничек хәлләр? Аллага шөкер. Каушатмыймы? Юк. Куркытмый? Юк. Җырларның барысын да беләбез дип уйлыйсыз? Белмәсәк, белмибез Юк. инде. Не обещаем. Ну, алай да тыңлап карыйк әле. Башлыйбыз беренче җырны. Рөстәм абый, юри утырасызмы? Юк, что-то. Күбәләк что ли? Штолилар юк, конкрет җавап кирәк. Киеш, киеш ул инде Күбәләк. күбәләкнеке. Күбәләк җыры, әйе. Әйе. Нинди җыр бу? Күбәләк Татар халык җыры. Дөрес, афәрин, молодцы! Юк, Бергәләп! мин берничә көйгә ошаттым, шуңа аптырабрак калдым. Сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кошым сандугачым, җырлап җибәрәм икән. Эх, Мин аңладым нәрсәгә белештермичә Халида аранжировкасы булган икән. Аранжировкасы башка. Аранжировкасы икенче төрле ясалган. Шуңа күрә генә ярар. Аты мин куркып калган идем, әйтәм, әллә белмисезме? Менә бусын да тыңлап карыйк әле, икенчесен. Салават Фатутдинов, карлар ява тын гына. Дөрес, дөрес җавап. Салават Фатутдинов, карлар ява тын гына. Айон, киттек бергә. Карлар ява тын гына, күңелем сиңа ашкына. Очып, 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 очып килгән яннарыма. Эх, молодцы. Чыннан да шушы матур бәйрәмнәрдә очып-очып кына туганнарга, кунакларга йөрешеп торыйк әле. Ә без җырлавы кида уйный торабыз. Өченче җырны да тыңлап узабыз. Там там тамчы там тамыңны яратам. Теге там там тамчы там тамыңны яратам. Шуңа ошаттым мин моны. Әйдә, конкрет җавап. Миндә юк, конкрет юк. Юк, миндә дә. Үзәкләргә үтә торган сигнал инде шушы. Менә тыңлап карагыз әле. Дөрес бит. Чыршы, чыршы, без сине сагынып көттек ел буе. Чыршышында матурырак бизәлгәнсең бу юлы. Безнең балалар бәләкәй түгел. Матурырак бизәлгәнсең бу юлы. Шулай итеп, ну нишләтәсең? Менә Илсия бал бирмичә калдырдың инде. Тыңлыйбыз чираттагысын. Ак чәчәкләр Әлфия Абзалова. Аткан тугайда йөргән идек икәү кичеп. Дөрес җавап. Ак чәчәкләр Әлфия апа репертуарыннан. Дөрес, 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 дөрес. Бер алкышлап та әле чыннан да. Әлфия апаның җырларын үлмәс мәңгелек җырлар бергәләшеп җырлап узыйк. Аткан тугайда йөргән идек икәү нур кичеп. Шомыр чәчәк аткан тугайда йөргән идек икәү нур кичеп. Эх, безнең шушы җырлаган җырларыбыз Әлфия апабызга дога булып барып ирешсен иде дип әйтәсе килә. Урыннары җәннәтнең түрләрендә булсын. Эх, тыңлыйбыз. чираттагысын. Айкала суларыгыз, чайкала суларыгыз. Азат Хөсәенов иҗат иткән көй исеме э, Юк, исеме бар аның. Исеме бар шул, бар. Юк. Исеме бар, исеме бер генә сүздән тора. Әйе, Рөстәм абый молодец. Агымсым түгел. Чибәрем, матурым. Сылукай. Афәрин! Сылукай. Дөрес! Ах, рәхәт булып китте. Чыннан да шул җыр бергәләшеп җырлыйк әле. Айкала суларыбыз, чайкала суларыбыз, кайсы йолдызлар астында йөргән юлларыбыз. Эх, Җәвит абый җырлап бирде әле бу сылукай җырын матур итеп безгә. Тыңлыйбыз шулай ук чираттагысын. Шахта. Гүзәлем. Сарман, Сарман. Сарман буйларында. Татар халык Сарман. Точно. Ничек шундый Шул хәтле, шул хәтле теге хитр итеп эшләнелгән, монда теге шахтада киткән Барысын да әйе бутаганнар. Ай, ай, ай. Монысына кем гаепле булыр икән? Кем уйнады икән? Татар халык җырлары гаепле. Бергәләшеп җырлап узыйк әле Сарман буйларын. Сарман буйларында иләнче шул Сарман буйларында Ах, молодцылар! Әфәрин, әфәрин, әфәрин! Чираттагы соңгы җырны игътибар белән тыңлап, дөрес җавап бирсәгез, барыбызның да күңелләр менә дигән булачак. Куллар, кулларда. Куллар кулларда. Әһә. Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар җырлый. Рөстәм абый, син кем дип уйлыйсың? Мин хәзер инде озак еллар яшибез, хатын сүзеннән чыкмыйм мин. Ә бу бик дөрес җавап! Дөрес җавап. Менә бит хатын сүзе тыңлау тоже яхшылыкка баллар өсти, әйме? Тыңлыйбыз, бергәләшеп җырлыйбыз. Кулга кул тотынып, гомер юлын үтәбез без гомер бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Эх, дуслар! Бер үзебезгә кул чабып алыйк әле. Шундый молодцы, барыбыз да дөрес, төгәл җаваплар бирдек. Һәм матур итеп җырлап чыктык. Аллага тапшырып, өченче турны да сынап карыйк әле. Кадерле дуслар, инде без җырлау көне дәвам итеп, янәдән өченче турга кайтабыз. Экраннарга кайтабыз. Экран инде бу юлысы сез генә түгел, мин дә күрәм. Барыбыз да бергә карыйбыз. Экранда төрле биремнәр, баш ваткычлар дип әйтсәк тә дөресрәк була. Ләкин алар бик авыр түгел, җиңел булачак. Әмма дә ләкин уйлар өчен нибары 30 гына секунд. Шушы 30 секунд эчендә тиз генә уйлап, тиз генә кулны күтәреп җавап әйтәсез икән, унар баллны аласыз дигән сүз. Карыйбыз беренче экранга. Беренче биремдә өч сурәтнең уртак ягын табарга кирәк. Карыйбыз. Люция апа беренче кул. Э, шуба ничек була инде? Шуба салат шуба, кия торган шуба һәм э, балык. Кыскасы, җавап? Балык өстендәге шуба. Җавап? Шуба. Ничек була инде? Сездән ни җавап? Салат. Ә. Под шубы. Дөрес! Под шуба салаты. Шуба салаты. Озакка сузмыйча икенчесен, икенче биремне дә карыйк. Монда да шулай ук сурәтләрнең уртак ягын табарга кирәк. Яңа ел. Яңа ел икәне билгеле. Җавап? Нинди көнне була? Яңа ел 31 декабрь. Дөрес, Рөстәм, 31 декабрь. 31 декабрь. Өченче сорау. Аңлавыгызча, бүген барлык биремнәр Яңа ел тематикасына. Өченче биремдә искәрмә түгел. Карыйбыз. Ул? Кар. Кар икәнен күрәбез. Э, шу, чана шу. Чана шуулар. Спорт. Спорт, чана шуулар, алар нәрсәгә Суык, керә? суык, салкын. Суык, Спорт салкын. нәрсәгә керә, Тотыш? Менә балалар Игра, Тау. Уен, Тау. Уйнау, уен. уйнау. Уйнау. Кыш көне ял итү, каникул. Балалар каникулы. Уенда дидегез, салкында дидегез, кышта дидегез, суыкта Тау. дидегез. Чыннан да кышкы уеннар бу. Менә, Мин инде монда берегезне дә бүлә алмыйм. Сезгә дә 5 балл, сезгә дә 5 балл. Унны бүлеп бирәбез. Каршы түгелме сез? Все, бик зур рәхмәт. Һәм чираттагы дүртенчесенә дә күз салып үтик. Компьютер, синнән дүртенче биремне дә көтеп калабыз. Без- Сезгә шулай без- ук Суык. Дөрес, суык җавап. Һәм соңгы бишенче сорау. Һәм өченче турның соңгы биреме сурәтләрне нәрсә берләштерә икән? Күз салыйк. Люция апа, Рөстәм абый, Рөстәм. Күләм дисәң күләм түгел. Ләйлә. Менә шуларның барысын бергә кушып К хәрефе. Хәрефләр генә түгел, менә шушыларны бергә кушып нәрсә килеп чыгарга может? Кишер. Кыш бабай. Снеговик. Кардан, судан һәм кишер борыннан. Җавап дөрес. Кыш бабай, кар бабай иде. Кар бабай, Әмма дә кар бабай. ләкин вакыт чыккан иде инде сез әйткәндә. Өлгермәдек, шул өлгермәдек. Юк, бөтенесендә дә К хәрефе. Мин шуңа күрә кишер, ә, чиләктә артыннан гына икән. Барыгыз белән дә килешәм, сезгә һич каршы бер сүзем дә юк. Әмма дә ләкин бишенче биремгә инде берегезгә дә бер балл да куеп булмый, вакыт чыккан иде. Шуңа күрә хәзер инде матур итеп күчәбез дүртенче турга. Дүртенче тур без инде гади генә җырлауки булган булса, һәрберегезнең җырлатып, караоке аппараты тыңлап, үз бәясен куядыр. Ә инде без сезгә бәя куеп утыра алмыйбыз. Чөнки сезгә тамашачылар, сезнең яраткан безнең халкыбыз, тамашачыларыгыз үз бәясен биргән, монда гына килеп бәя алып әллә нәрсә үзгәреп булмый. Шуңа күрә яңа ел булгач, бәйрәм булгач, бәйрәм булсын, үзегезнең парлап, әзерләп килгән җырларыгызны безнең тамашачыларыбызга бүләк итеп китсәгез, без бик шат булыр идек. Беренче сездән башлап җибәрәбез. Рәхим итегез. Исеңдәме җаным синең белән Тәүге кабат очрашулар Шул мәлдән соң безнең гашыйк җаннар Гомерлеккә бергә кавыштылар Кулга кул тотынып гомер юлын Үтәбез без гомер гел бергә Минем гашыйк күзләр синең күздә Синең күзләр минем күзләрдә Кулга кул тотынып гомер юлын Үтәбез без гомер гел бергә Минем гашыйк күзләр синең күздә Синең күзләр минем күзләрдә Еллар уза, ә без синең белән Шул ук күркәм, шул ук гашыйклар. Тугры булган безнең мәхәббәткә Барча галәм һәрчак шаһитлар. Дуслар, куллар бергә! Кулга кул тотынып гомер юлын Үтәбез без гомер гел бергә Минем гашыйк күзләр синең күздә Синең күзләр минем күзләрдә Кулга кул тотынып гомер юлын Үтәбез гомер гел бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Мәхәббәтнең җимешләре булып, имин үсә газиз балалар. Тырышканда барысын Ходай бирә. Имин генә торсын дөньялар. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гел бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомер гел бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Яңа ел белән, дуслар! Гомерегезнең инде һәрбер көне, һәрбер ае, һәрбер елы матур җыр кебек булсын. Бәйрәм белән, дуслар! Ләйлә һәм Рөстәм Галиевлар! Алкышлар! Бик зур рәхмәт, рәхим итеп утырыгыз әле үзегезнең матур йомшак урыннарыгызга. Әфәрин, әфәрин, әфәрин дип кенә әйтәсе килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде безне Башкортстаннар да, Татарстаннар да карый. Әле Уфалар карап сөенеп утыралардыр. Эх, безнекеләр дип. Менә дуслар, бездә һаман да матур гөрләп җырлавы китапшыруы дәвам итә. Рәхмәт бездән аерылмаганыгыз өчен. Рөстәм абый, менә Башкирстаннан килгән безнең Галиевлар гаиләсен тыңладык. Ничегрәк сезгә? Без инде Рөстәм белән Ләйләнең иҗатын иҗатчы буларак та күптәннән кызыксынып карап барабыз. Инде менә шушы сез шушы тапшыруга чакыргач, безнең инде хатыннарыбызны чәч тарашта әзрәк матурлап, тагы да аларны чибәрләндергән арада без әзрәк кенә кофе эчеп аралашып алдык. Һәм шунда инде безнең ошаш яклар күп икән. Безнең менә Рөстәм дә, мин дә хатыннарыбызның яшьрәкләрен алганбыз, 9 яшь безнең хатыннарыбыз арасында. Аннан соң бер үк вакытта өйләнешкәнбез сентябрь аенда. Инде икебез дә, мин олырак кеше булсам да, карап туйгысыз матур парлар. Чыннан да, бу ошашлыкны, бу туры килүне бит инде без күптән уйлап, шуңа махсус чакырдык та инде сезне бүгенге тапшыруга. Бик зур рәхмәт килгәнегезгә, булганыгызга, җырларыгызга. Ә инде Рөстәм абый сөйләп кенә котылып булмый, монда бит килгәч җырларга да кирәк. Җырлыйбыз. Рәхим итегез, җылы алкышлар астында чакырып чыгарабыз. Рөстәм Закиров һәм Люция Мусина! Былбыл сайлый сайрак тирәген, Белсәң иде аның теләген. Ташкыннарда ярсу җаныма, Ә мин беләм синең кирәгең. Ташкыннарда ярсу җаныма, Ә мин беләм синең кирәгең. Хыялларга очар канатым, Сине генә өзеп яраттым. Син идең лә иң зур теләгем, Калыр ялкынлы йөрәгем. Син идең лә иң зур теләгем, Калыр ялкынлы йөрәгем. соңлама. Асыл кошлар сайрап табыша, Хисләреңдә берүк ялгышма. Асыл кошлар сайрап табыша, Хисләреңдә берүк ялгышма. Хыялларга очар канатым, Сине генә өзелеп яраттым. Син идең лә иң зур теләгем, Кабул ит ялкынлы йөрәгем. Син идең лә иң зур теләгем, Кабул ит ялкынлы йөрәгем. Икәү ачтык бәхет капкасын, Усал җилләр аны япмасын. Безнең өчен матур киләчәк, Без бит аны бергә күрәчәк. Безнең өчен матур киләчәк, Без бит аны бергә күрәчәк. Хыялларга очар канатым, Сине генә өзелеп яраттым. Син идең лә иң зур теләгем, Кабул ит ялкынлы йөрәгем. Син идең лә иң зур теләгем, Кабул ит ялкынлы йөрәгем. Син идең лә иң зур теләгем, Кабул ит ялкынлы йөрәгем. Кабул ит ялкынлы йөрәгем. Ох, валлай, афәрин, афәрин, афәрин! Бик зур рәхмәт сезгә. Рөстәм Закиров һәм Люция Мусина. Бик зур рәхмәт. Ах, күңелләрне күтәреп, кәефләрне тагы да шәбәйтеп җибәрделәр. Бик зур рәхмәт. Инде Яңа елга да әз генә вакытлар калып бара, дуслар. Нишләтәсең, әле яңа гына исәнмесез дип башлап җибәргән булсак, вакыт дигәнең сизелми дә уза икән, әйме? Бер сәгать фыш узды да китте. Саубуллашыр минутлар җитә, дуслар. Шулай, дуслар, вакыт уза, яңа елга адымнар атлыйбыз. Ә без инде барлык дүрт уенга да гомуми нәтиҗәләр ясап, кайсыгыз беренче урын, кайсыгыз икенче урын алганын әйтер мизгелләр килеп җитте. Мин сезнең исем фамилияләрен әйткәч, сез инде матур иттереп үз урыннарыгызга чыгып барсыз. Так. Монда җәмәгать менә тылсымның көче бар икән. Чыннан да яңа ел төне тылсымлы диләр. Чыннан да бер сүз дә әйтеп булмый. Дүрт уенга да нәтиҗә ясап, сезнең гаиләдә, сезнең гаиләдә тулы 110 балл җыйды. Димәк, безнең беренче урын икегез дә яулады. Ике гаиләне дә тәбриклибез, котлыйбыз. Барыгызга да бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт сезләргә. Матур иттереп басыгыз әле. Әлбәттә, без инде бүләксез, бүләксез калдырмыйбыз. Махсус Йолдыз Мөхәммәтҗанова исемендәге ательедан махсус сертификатлар бар. Рәхим итеп, кабул итеп алыгыз әле. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4. Сертификатлар кулда, бүләкләр кулда. Инде безне карап утырган тамашачыларыбызны яңа ел белән дә тәбрикләп узыйк әле. Безне бит баштан Башкортстаннар, башкортлар карый. Шуңа күрә сезне сезгә биреп узыйк әле. Чыннан да зур рәхмәт беренчедән чакыруыгызга чын күңелебездән. Ну инде тагын да яңа еллар белән тәбрикләп үтәсебез килә. Шушылай зур рәхмәтлебез. Ике республикабызны шушы җыр аша безне берләштереп торганыгыз өчен. Шуны әйтәсе килә, дуслык, дуслык китмәсен, дуслык югалмасын сезнең безнең араларыбызда. Һәм инде безнең ТМТВ каналын караучы тамашачыларыбыз, дуслык безнең аралардан өзелмәсен, илебез тыныч булсын, җаннарыбыз тыныч булсын, гаиләләребез бәхетле булсын, киләчәк матур булсын. Бәйрәм белән, дуслар! Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт изге теләкләрегезгә. Һәм инде сезнең гаиләдән дә матур теләкләр тыңлап узасы килә безнең. Бик зур рәхмәтебезне белдерәбез менә шушы Җырла оки тапшыруына чакырган өчен. Безне инде үзебезнең менә Башкортстан Республикасыннан килгән матур гаилә белән аралаштырган өчен бик зур рәхмәт. Инде тамашачылар белән аралаштырган өчен рәхмәт. Инде иске ел үтеп бара, яңасы тагы да матуррак килсен. Алга таба да без үзебезнең тамашачылар белән Тим ТВ каналы һәм башка каналлар аша очрашырга язсын, җырлап, матур итеп гөрләшеп яшәргә язсын дигән теләктә каласы килә. Бик зур рәхмәт! Үзегезгә рәхмәт, бик зур рәхмәт. Чакыру белән килгәнегезгә, катнашканыгызга, җырларыгызга, теләкләрегезгә бик зур рәхмәт. Чыннан да яңа елда яңа бәхетләр, яңа шатлыклар, теләгән теләкләребезгә ирешеп, куйган максатларыбызга үрләргә насыйп итсен. Хәвеф-хәтәрләрдән, бәла-казалардан безне Аллаһыбыз сакласын диябез. Һәм инде, дуслар, ахырында бергәләшеп, матур иттереп, Халкыбыз яраткан, халкыбыз белгән, бергәләшеп җырлана торган җырларыбызны барыбыз да бергә сузсак, бик матур булыр. Татар халык җырларыннан тезмә, дуслар! Тал бөресе, тал бөресе, тал бөресе, талларда, тал бөресе, тал бөресе, тал бөресе, талларда. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Сандугачлар ияләшкән су эчәргә миләштә, Сагынуларым бетәр иде сине күреп сөйләшсәм. Эх, талла, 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 талла ике беләгем, Нигә яна, нигә яна икән минем йөрәгем? Эх, талла, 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 талла ике беләгем, Нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем? Алматаның алмасына тәмле хуршитләр сибә. Алматаның алмасына тәмле хуршитләр сибә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Күрмәдә гөлләргә кунса гөлләр тибрәлә микән? Күрмәдә гөлләргә кунса гөлләр тибрәлә микән? Ул да мине сагынганда түбәләгем түгәрәгем асыл кошым сандугачым җырлап җибәрә микән? Ул да мине сагынганда түбәләгем түгәрәгем асыл кошым сандугач